Журналистлар Сабан туенда кунакларны Питрәч дип язылган матур кәттә көмеш самавыр каршы ала. Кунаклар рәхәтләнеп кайнар чәй эчә. Өчпочмаклар ашый. Тәмле булсын, кызлар, чәйләрегез. Чәй Ялкын. Сабантуйлар бүләк безгә бөек Ходайдан. Бу тормышның бөтен матурлыгын, хозурлыгын саклый бу майдан. Добрый день, дорогие друзья, журналисты и приглашенные гости. Здравствуйте! Бу бәйрәмнең мөһимлеге нәрсәдән чыга? Менә елдан бергә эшлибез, бер-беребезне күрмибез, бергә бәйрәм итмибез. Ә менә монда күмәкләшеп, аралашып, бер-беребезне күреп, кемнең уңышларына бүлешеп, барысының эшләр белән сөйләшеп, килешеп, шундый җыелышып утыра тора безгә кирәк инде. Һәрберебезне күреп, аралашып, бәйрәм итеп. Бәйрәм итмәгәч дөньяда бармый икән. Күңелгә төшенке була. Бәйрәм белән барыгызны да. Ә хәзер майданыбыз түреннән шук шаян журналыбызның берсе Шаян журналы коллективы үтә. Зур кайнар сәламнәр юллый да изге. Бу спорт бәйрәме милли төсмер белән Сабантуй форматында монда сарык та уйнатылачак, төрле призлар да була. Күз алдына китерегез, 600 дән артык кеше монда катнаша бүгенге көндә. Республиканың барлык районнарыннан, шәһәрләреннән килгән редакцияләр, гәҗитләр, журналлар, телеканаллар, зур армия. Бу халык безнең милләтебезнең, республикабызның киләчәге өчен эшли, көн төне, көне төне ялсыз эшли торган кешеләр. Алар инде һәрвакытта читтә калалар бәйрәмнән. Менә хәзер инде аларның чираты, аларның бәйрәменә чират җитте. Ил көннәребез тыныч булсын, сәламәт яшәргә булсын. Амин. Амин шулай. Дәүләт барсын. Амин, амин. Ай, рәхмәт! Сабантуйларыгыз матур, күңелле узсын. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Бүләкләребезне рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Рәхмәт бик зур Шеминка журналына. Карагыз ничек матур. Ай, рәхмәт! Шәһри Казан килгән безгә. Ай, рәхмәт, ай, рәхмәт. Әйдәгез. Һәп, һәп, һәп. Да, и сейчас вы уже видите прекрасных костюмах ансамбль «Околица», русско-казачья песня. Громкие-громкие аплодисменты! Кемнәр язылды бу көрәшенә килегез, баштан өстәл мәйданының кырыенда мәйдан ишетә. Бик күңелле, монда ниндидер рәхәт атмосфера, ниндидер үзебезнең өебездә, үзебезнең туган җирләребездә кебек хис итәбез. Бөтен таныш йөзләр. Эш атмосферасы гына түгел, монда инде ял итү дә, спорт та, бер-берең белән танышып күрешү дә, фикер уртаклашу да, барысы да бик матур бара. Бик борчылма инде. Район өчен, милләт өчен. Җанымны бирергә әзер. Давайте. Апасова информ филиалының баш бухгалтері. Исемегез? Исемем минем Зайнуллина Гөлфизә була. Ничә тапкыр күтәрдегез герне? Герне күтәреп 14 тапкыр. Узган ел 40 тапкыр күтәргән идем, бу ел башка кул белән күтәрдем. Сез күптәннән шөгыльләнәсезме бу спорт төре белән? Юк, шөгыльләнмим. Бик сирәк. Икенче тапкыр гына күтәрәм әле мин мондый зур чараларда. Возвращаемся с подарком, да? Да, обязательно. Сарманга кайтабыз. Ну что, громкие аплодисменты, Сарманга! Һәм Илфак Хафизов Казаннан Тәртип радиосыннан. Булар инде көрәш батырына, беренче, икенче урынга көрәшкә әзерләнәләр. Кемнәргә көрәш кызы? Кайтабыз бары кичен, рәхмәт әйтеп бабайларга, Сабан туендай шәп бәйрәмне безгә калдырган өчен. Сайфутдинов Иршат, Сайфулов Фархат. Сайфутдинов Иршат, Сайфулов Фархат. Роберт. Ну и первое место. Хасанов Ильдар! Aynen alkışlar. Üçüncü medal altından çıktı. Üçüncü kariyer de altında. Alkışlarımız, parasını kulağımızına. İn güçlü, in şidiz, in batır kurashimizga bugün bulakka qaramiz. Alkışlarımız kaya sizin mama kuşlar. Alkışlarımız var.